Авыл атамаларының килеп чыгышларына багышланган чыгарылышыбызның беренчесен без Соба атамасына һәм шушы атама кергән авылларны искә алып китүгә багышлаган идек. Бүген инде шушы логик эзлеклелекне саклап, дип әйтергә кирәк, без Соба районы турында сөйләшә башлаганбыз икән инде. Безнең алдагы берничә чыгарылышыбыз һәм менә бүгенгесе дә шушы район җирлегендә урнашкан авылларга, дөресрәге шушы авылларның атамаларына, исемнәренә бәйле булыр. Һәм бүгенге чыгарылышыбыз безнең шушы район җирлегендә урнашкан Өчнарат авылы, шушы авылның атамасына бәйле булыр. Өчнарат авылы Соба районының үзәгеннән көньяк-көнчыгышында 29 километр ераклыкта урнашкан һәм ул Мишә елгасының кушылдыгында, Мишә елгасыннан ераграк, әлбәттә, аның башыннан башланган җиреннән 30 километр чамасы ераклыкта урнашкан авыл бу. Халык телендә, менә шушында яшәүче халык телендә әлеге авыл Өчнарат дип кенә түгел, Түбән Өчнарат дип атала. Шушыннан ерак кына түгел, 1-2 километр елга агымы буенча югарырак урнашкан Иске Икшелмә авылы Югары Өчнарат дип атала. Гәрчә документларда ул Иске Икшелмә булса да. Өчнарат, Түбән Өчнарат. Монда инде әлбәттә аларның елга агымына, агышына бәйле бу исемнәрнең шуннан килеп чыгуын без күрә алабыз. Чөнки елганың югарырак өлешендә урнашкан авыл, әлбәттә, аның авылының исемендә югары сүзе беркән була, түбәнрәк өлешендә урнашкан авылга шушы Түбән сүзе кагыйдә буларак инде бирелә. Менә бу очракта нәкъ шулай килеп чыкканда инде. Өчнарат атамасына килгәндә, менә шушы ике авыл арасында бер төптән үсеп чыккан Өчнарат агачы үсеп утырган. Шушы куш Өчнарат бүген көндә инде әлбәттә бу агачлар юк, чөнки менә рәсми чыганаклар буенча да, халык сүзе буенча да көтүче малайлар әлеге агачларны кызганыч яндыралар. Һәм алар инде авыл исемендә генә сакланып калган бүген. Бүген Өчнарат авылы яши, бик матур районыбызның һәм республикабызның матур авылларының берсе булып тора.